Зәй товарлыклы сөтчелек комплексының Шабыклы фермасы сөт җитештерүдә Агрокөч холдингы буенча алдынгы хуҗалыклардан. Биредә 1721 баш мөгезле өретерлек исәпләнә, шуның 649-ы савым сыер. Бүгенге көндә бер сыердан 24 литр сөт савыла. Агымдагы елда узган ел белән чагыштырганда тәүлегенә 3728 литр күбрәк сөт савыла. Сыерлар группларга бүленгән һәм алар баланслы рацион белән тәэмин ителә. Аннан яңа азык таратучы техника булу зур роль уйный Евгений Маршев. Хуҗалыкларда терлек азыгы җитәрлек, терлекләргә синаж, силос, салам, комбикорма бирелә. Комплекста барлыгы 22 сыер савучы хезмәт куя, иң яшь сыер савучы Анастасия Хәсәнова. Вот упрямая корова, ее, чтобы подоить, надо вот так вот привязать и уж не ругать ее, не кричать. Если накричишь, она не даст ни молока и будет постоянно бояться. Надой очень хороший. Таналар түзгенә басып тормый, аның өчен аларга тавыш күтәрергә кирәк түгел, юкса алар үз эшенә йомылып сөт бирмәскә мөмкин. Сыер кәефеннән күп нәрсә тора, миңа 90 сыер савырга туры килә, ди Анастасия Хәсәнова. Комплекста бозаулар бер кая чыкмыйча тона булып үскәнчә ябык цикл белән осрала. Биредә 5 бозау караучы бар, Гөлгенә Гобәева бозау караучы булып 5 ел эшли инде. Бозау тууга 2 мәртәбә ана сөте имезелә, аннан башка бинага күчерелә. Биредә алар билгеле бер яшькә кадәр осрала, ди Гөлгенә Гобәева. Терлек иминлеге, сихәтлеге ветеринарлар контролендә, алар төякларын табиб-ортопед Геннадий Комаров карап кына тора. Шыбыклар яхшы күрсәткечкә җитештерү технологияларын төгәл үтәгәнгә ирешә. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.